Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Исәнмесез? Сәламәт тәндә, сәламәт рух. Чаллы шәһәре бөтен дөнья сәламәтлек көненә багышланган акциягә кушылды. Шәһәрнең сәүдә үзәкләрендә гыйбадәт бүлмәләре барлыкка килергә мөмкин. Чаллылар бу хактан ни уйлый? Яшь булуга карамастан зур премияга лаеклы. Чаллы татар драма театры артисты Тантана 2021 премиясын алды. Татарстанда яшәүче 32 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы да теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 3 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19665 очрагы теркәлде. Аларның 16713-е терелгән, 49-ы узган тәүлектә. Сәламәт тәндә, сәламәт рух. Чаллы шәһәре бөтен дөнья сәламәтлек көненә багышланган акциягә кушылды. Иртәнге сәгать 10-да илнең барлык төбәкләрендә спорт чаралары оештырылды. Күп кенә уку йортларында, хастаханәләрдә, балалар бакчаларында иртәнге зарядка үткәрелде. Акциядә дәвалау физкультура диспансеры хезмәткәрләре белән бергә безнең төшерү төркеме катнашты. Производство гимнастика ясагач, кешенең настроениесе күтәрелеп китә, күңеле күтәрелеп китә. Эшләсе килеп китә. Алар тагын да әйбәтрәк эшләргә тотыналар. Аннарсын ул әле профилактика, менә бу производственный начар мәддәләр дип әйтергәме, производственный гимнастика булгачтан инде ул профессиональ авыруларга каршы профилактика була. Росстат мәгълүматларына караганда, 2020 елда сәламәт яшәү рәвеше булып баручы россиялеләрнең өлеше 9%-ны тәшкил иткән. Сәламәтлек көне бер булса да файдалы гадәтне яшәү рәвешенә кертеп җибәрү өчен уңайлы форсат булып тора, ди белгечләр. Әйтик, иртән торырга һәм зарядка ясарга, шикәрдән баш тартырга яки саф һавада йөрергә. Шәһәрнең сәүдә үзәкләрендә гыйбадәт бүлмәләре барлыкка килергә мөмкин. Чаллы эшмәкәрләренә шундый тәкъдим белән Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте һәм Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе вәкилләре чыкты. Бу ниятне чынга ашыру өчен сәүдә үзәкләренә 4 квадрат метрдан 20 квадрат метрга кадәр мәйданлы коммерцияле булмаган бина бүлеп бирергә кирәк. Тулырак алдагы материалыбызда. Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе инициативасы белән Казан сәүдә үзәкләрендә, шулай ук республиканың зур хастаханәләрендә гыйбадәт бүлмәләре барлыкка килде. Бу идеяны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та хуплады. 2019 елның декабрь ахырында гыйбадәт кылу залы Чаллының Кама балалар медицина үзәгендә дә ачылды. Это нужно, это вера превыше всего человека. Поэтому это хорошая идея, мне кажется. Кирәгендә әйбәттә. Кирәк, бик кирәк. Хәзерге вакытта бик кирәк. Ни өчен кирәк дип уйлыйсыз? Ни өчен кирәк инде? 21 век, 21 гасыр, 21 гасырда кирәк инде ул. Ничә кирәкмәсен? Сәламәтлек саклау учреждениеларында гыйбадәт бүлмәләре әлбәттә кирәк, әмма сәүдә үзәкләрендә алар кирәк микән ди шәһәрдәшләребез. Знаете, каждый волен свою веру выбирать и как, но думаю, что торговый центр не место вот для таких действий. Это все-таки таинство и личное человека, поэтому я думаю, что для этого нужны специально отведенные места. Я думаю, что этот человек не приходит для того, чтобы помолиться. Для этого, наверное, какое-то надо более уединенное место. Это мое мнение. Тик эшмәкәрләр ассоциациясе башка фикердән. Алар сүзләренчә, сәүдә үзәкләрендә гыйбадәт кылу бүлмәсе булу кибетләргә йөрүче кешеләр санын да арттырачак. Будуга кылу һәм товарлар сатып алуны бер үк вакытта башкарырга мөмкинлек бирәчәк. Бу әлбәттә инде безгә бик зур мөмкинлек бирәчәк. Менә бу шәһәребезнең сәүдә үзәкләрендә һәм башка урыннарда, предприятиеләрдә намаз уку бүлмәләре булдыру. Чөнки бигрәк тә менә безнең кыш көннәрендә намаз артына намаз килә, кешеләр чыгып киткәч урын таба алмыйлар кайда намаз укырга. Бөтен дөньяда бу инде шулай бара. Бөтен ислам дөньясында шушындай зур-зур сәүдә үзәкләрендә, кичкенәләрендә дә бар, хәтта. Хәзерге вакытта Татарстан Республикасы территориясендә сәүдә үзәкләрендә намаз уку өчен 10-га якын бүлмә эшли һәм алар барысы да Казанда урнашкан. Чаллыда мондый урыннарның кайчан барлыкка киләчәге әлегә билгесез. Хәзер күп нәрсә эшмәкәрләрдән тора. Алар бу мәсьәләгә ничек карар һәм шундый урыннар бүлеп бирә алырмы? Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар.
Шәһәрдәшебезгә ярдәм кирәк. Чаллы ТВ телекомпаниясе кайнар элемтәсенә Зинаида Деменева мөрәҗәгать итте. Ярты ел элек ул ирен югалта һәм ялгызы инвалид бала белән кала. Элек аңа ире терәк һәм ярдәмче булса, хәзер ул бер үзе бакчага да йөри алмаячак. Аңа ярдәм кирәк. Мне нужна помощь, чтобы был какой-то человек, чтобы я могла ему позвонить. Он приехал с машиной. Зинаида Деменева ире белән икәү сәламәтлеге шикләнгән оныгын тәрбияләп үстерәләр. Кызның әнисе 15 ел элек вафат булган, әтисенә кайда икәнлеге билгесез. ДЦП диагнозлы баланы үстерү җиңел түгел, әмма алар әле икәү булганда моны башкара алган. Тик ярты ел элек гаиләгә бәхетсезлек килә, гаилә башлыгы вафат була. И я осталась вот с ней, мне очень тяжело с ней. С годика поставили, и так у нее идет этот диагноз. Но она все умеет, и пить, и есть, и говорит она хорошо, только не ходит она. И 25 апреля будет 18 лет. Гаиләнең Чаллыдан 5 чакрым ераклыкта бакчалары бар. Анда барысы да иремнең үз куллары белән эшләнгән дип искә ала Зинаида Ивановна. Хәзер исә хәтта анда бару мөмкинлеге дә юк. Что мы на даче поделали, и все там мне помогал. Я же одна, женщина и женщина, там надо мужские руки. Работящий мужчина такой нужен, чтобы он умел и копать, и забивать, и все такое прочее. У мужа все осталось, все есть. Ничего не надо даже покупать, у нас все есть. Безнең телекомпания Гомум Россия Халык фронтының яшьләр хәрәкәте волонтерларына мөрәҗәгать итте. Алар шул көнне пенсионер белән элемтәгә кереп үз ярдәмен тәкъдим иттеләр. Мы пришли к такому выводу, что как только растает снег, мы сразу же возьмемся за работу. У нас также уже имеется большое количество подшефных семей, кому мы помогаем. Приехать, помочь по огороду, как она просила, возможно, посидеть с ребенком, потому что она одна. Все-таки думаем, что вот это основная работа будет. Безнең тамашачылар да пенсионер ханымга ярдәм итә ала. Моның өчен 8939 311 31 31 телефоны буенча Чаллы ТВ кайнар элемтәсенә шалтыратырга кирәк. Моннан тыш сез үз проблемагыз турында да безгә хәбәр итә аласыз. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар драма театры артисты республика күләмендә иң яхшы актерларның берсе булды. Казанда тантана 2021 премиясе белән бүләкләү чарасы узды. Венер Фәйзуллин дебют номинациясендә җиңү яулады. Аның белән безнең төшерү төркеме очрашты. Венер Файзуллинга 20 яшь. Татар драма театрында ул нибары бер сезон гына эшли. Актерлык осталыгы белән бала чактан ук шөгыльләнә башладым. Театрга мәхәббәтне әнием уятты дип искә ала Венер. Моңа кадәр егет спорт белән мавыкса да, күпмедер вакыттан соң чоңгыларны сәхнәгә алыштыра. Шул мизгелдән аның театр карьерасы башлана. Мин 9 классны бетергәндә ишеттем дә Казан театр училищесы турында, китеп бардым 15 яшь булганда Казанга 470 чакрым. Постановка буенча миңа барысы да ошый, үземнең ролем ошый, башка коллегаларымның рольләре да ошый, алар эшләп бетергәннәр дисәң дә була. Тантана премиясы театр сәнгате өлкәсендә иҗади казанышлар өчен бирелә. Венер Файзуллин дебют номинациясендә җиңде. Актер Брежнев шәһәре спектаклендә уйнады. Бу тамаша үзгәртеп кору чорында барган вакыйгаларны сүрәтли. Венер Артур Вафин ролен башкара. Герой даими рәвештә гаиләдә, дуслар белән мәхәббәттә булган актуаль проблемалар эчендә кайный. Актер әлеге геройны кай ягы беләндер үзенә охшап торуын белдерә. Венер бик үзенчәлекле, шул ук вакытта бик талантлы егет. Аның белән сәхнәдә булуы ничектер үзе бер мөгъҗиза, чөнки аның күз карашын, аның мөнәсәбәтен без тоябыз. Брежнев шәһәре спектакленең премьерасы 28 декабрьдә булды. Спектакльне Шамил Идиатуллин романы буенча куйдылар һәм ул тамашачылар һәм тәнкыйтьчеләр арасында зур танылу алды. Шул романда 80нче еллардагы булган вакыйгаларның Чаллы тарихы күрсәтелә. Спектакль бүгенге көнгә бик темалары авыр булса да, тамашачы Аллага шөкер килә. 4 сәгать
куркып тормый. Тантана премиясы театры бәйгесі Қозанда 10-ші тапқыр узды. Оештыру комитеті тарафынан барлығы 67 ғариза қаралған. Конкурс лауреатларын 11 номинацияда белгіләділер. Лилия Гатина, Айгүл Низамова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе мәгълүматларыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Балет Москвы «Щелкунчик», 15 апреля. Концертный зал Сары Садыковой.